Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Сезнең белән бергә без балаларга каты авыруларны җиңәргә булышабыз. Бүген Арчадан 9 яшьлек Сөмбел Галиуллинаның авыру тарихы. Ул 3-нче типтагы мускул атрофиясеннән интегә. Өзлегүләр булмасын өчен инвалид коляскасы сатып алырга кирәк. Коляска кыйммәт 400 мең сумга якын тора. 9 яшьлек Сөмбел Галиуллина паркка йөрергә бик сирәк чыга. Яшь ярымлык чагында ук инде кызга 3-нче типтагы арка мускуллары атрофиясе диагнозын куялар. 6 яшькә кадәр ул таянып булса да үзе йөрергә тырышкан. Хәзер хәле авырайган. Я хотела держать за стенку, но когда я смеялась, то тогда я чуть-чуть падала. Это у нас генетическая болезнь. Бу бездәге генетик авыру булып чыга. Организм аксымны тиешенчә эшкәртә алмый. Шул сәбәпле мускуллар тиешенчә эшләми. Мускуллар акрынлап бетә. Хәзер Сөмбел башлангыч сыйныф укучысы. Коляска авыр, анда мөстәкыйль йөреп булмый. Шуңа күрә әти-әнисе йөрергә булыша. Все у нее было хорошо. Башта барысы да башка балаларга кебек хәле яхшы иде. Хәзер мәктәпкә үзе мөстәкыйль йөри алсын, зур тормышка әзерләнсен өчен тырышабыз. Излегүләр булмасын өчен яңа кресло-коляска кирәк. Өстәвенә ул чакта Сөмбелнең мөстәкыйль йөрү, мәктәпкә өлкәннәр ярдәменнән башка шөгыльләнү мөмкинлеге дә барлыкка килә. Коляска поможет поддерживать и правильную позу в течение дня. Яңа коляска кызга көн дәвамында гәүдәне дөрес тотарга, бөтен тәнгә дөрес көч бирергә ярдәм итәргә тиеш. Организмда өстәмә авырулар килеп чыкмасын өчен бу бик тә мөһим. Сөмбелнең яшәешен без бергәләп җиңеләйтә алабыз. 400 мең сумга якын акча җыю өчен хисап счеты ачылган. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәреп, үз өлешеңне кертергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Тулырак мәгълүматны безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында белергә мөмкин. Айзля Батырханова, Валентина Васильева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.